Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада Түбәләрдәге кар катламы һәм боз сөңгеләре хәзер экология һәм төзекләндерү департаменты игътибар үзәгендә. ЮВТ-24 рейдларның берсендә катнашты. Техника һәм агрономнар шәшүгә ныклап әзерләнәләр. Кишүчат авылының машина трактор паркында эш кайный, биредә техник хезмәт күрсәтелә. Аркан тарту, кул көрәштерү, гер күтәрү, шахмат һәм шашка уеннары. Авыл халкының 55-нче спартакиадасында яңа кәшердә үз көчләрен һәм осталыкларын күрсәтү өчен 600-гә якын катнашучы җыелды. Түбәләрдәге кар катламы һәм боз сөңгеләре хәзер экология һәм төзекләндерү департаментының игътибар үзәгендә. ЮВТ-24 рейдларның берсендә катнашты. Һава торышының үзгәрүе аркасында күп кенә түбәләрдә боз сөңгеләре асылынып тора. Экология һәм төзекләндерү департаментының әйдәп баручы белгече Андрей Афанасьев сүзләренчә, хезмәткәрләр ишек алларын әйләнеп чыга һәм фотосурәтләр ясый. Кушымта ярдәмендә эшкәртүгә җибәрәләр. Алга таба хукук бузуны идарәче компания бетерергә тиеш. Икенче тикшерү бер тәүлектән соң уза. Әгәр боз сөңгеләре урынында булса, коммуналь хезмәтләргә күрсәтмә чыгаралар. План буенча эшләр проблемаларны хәл иткәнче алып барылачак. Примерно сутками, да. Кто-то быстрее реагирует. Аларда якынча бер тәүлек, кемдер тизрәк эшкә тотына, кемдер эшне кичә башлап, бүген төп эшне эшли. Күп кенә идарәче компаниялар техникага заказ бирделәр, инде техника белән эшләячәкләр. 22 яшендә ул инде хәрбиләр рәтендә була һәм беренче көннәрдән үк махсус хәрби операцияга хезмәт итәргә китә. Егет бурычларын үтәгәне өчен медальләр белән дә бүләкләнгән. Артем Ванюков 2022 елның февралендә хәрби хәрәкәтләр зонасына эләгә. Махсус операция башлануның беренче көннәреннән үк. Моңа кадәр 3 ел элек ул хәрби булырга карар кабул итә һәм оборона министрлыгы белән контракт төзи. Когда я подписал контракт, мне в любом случае надо было призываться. Мин контрактка кул куйгач, миңа һәр хәлдә чакырылырга кирәк иде. Я чакырылыш буенча, я контракт буенча хезмәт итәргә кирәк иде. Мин контракт ягын сайладым. Бу карар минем күллияттә патриотик эшчәнлек алып баруым белән бәйле иде. Бездә ярышлар уза иде, без призлы урыннар яуладык һәм мин киләчәк тормышымны армия сафларында хезмәт итү белән бәйләргә булдым. Артемга хәрби сәнгатьне үзләштерергә спорт белән шөгыльләнүе ярдәм итте. Ул физкультура көллиятен тәмамлаган, дисциплина, чыдамлык, максат кую һәм аңа ирешү дә шуннан килә. Менә шулай Артем кроссовкаларын кирза итеккә алыштырды. Коллектив был хороший и морально. Коллектив яхшы иде, мораль яктан да ярдәм иттеләр, физик яктан да. Егетләр барысы да аңлы контрактчылар. Яңа кеше килгәнне аңлап карадылар һәм мине өйрәттеләр. Артем башта каушап калганлыгын таный, яңа чынбарлыкка тиз ияләшергә туры килә. Хәер, безнең хәрби хезмәткәрләргә җирле халык та ярдәм күрсәткән. Люди там тоже. Андагы кешеләр дә аптырашта калдылар һәм алга таба ничек яшәргә икәнен белмәделәр. Әмма безне күргәч, алар шатландылар һәм безгә һәр яклап ярдәм иттеләр. Артем Киев өлкәсенә кадәр барып җиткәннәр арасында була. Моның һәм башка казанышлары өчен ул бүләкләнә. Первая награда. Беренче бүләк сугышчан батырлыклар өчен. Мин аны 2023 елда алдым. Ул вакытта без үз бурычларыбызны үтәдек. Бурыч колоннаны Киев өлкәсенә кадәр җиткерү иде. Без аны үтәдек. Моннан тыш Артемның күкрәгендә спецназда хезмәт иткән өчен, шулай ук яшьләр белән патриотик эше өчен бүләкләре. Соңгысы хәзер аның төп эшчәнлеге. Хәрби хәрәкәтләр зонасыннан кайткач, ул юнармиядә эшли, үсеп килүче буында патриотик рух тәрбияли. Әлмәттән махсус хәрби операция зонасына 41-нче гуманитар конвой озатылды. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабы 10 тоннадан артык йөк җыйды. Аның составына 2 УАЗ автомобиле, маскировка шелтәләре, окоп шәмнәре, җылыткычлар, автомобиль өчен запас частьләр, электрогенераторлар, элемтә чаралары, квадрокоптерлар кергән. Моннан тыш хәрбиләр укучылардан хатлар һәм шәһәр халкыннан 23 февральгә бүләкләр алачак.
Техника һәм агрономнар шешүгә ныклап әзерләнәләр. Безнең төшерү төркеме Кишүчат авылының машина трактор паркында механизаторларның эш процессы белән танышты. Яңа җиһазларны бәяләде һәм җылы кыш киләчәк уңышка ничек йогынты ясавын ачыклады. Кишүчат авылының машина трактор паркында эш кайный, биредә техник хезмәт күрсәтелә. Механиклар техниканы шәшү сезонына җыялар. Бүгенге көнгә әзерлек 93%. Остается небольшое количество, а именно... Әз генә калып бара, бүгенге көндә сервис хезмәтләре эшли. 1-2 шәшү комплексы эштә, атна дәвамында ремонт төгәлләнәчәк. Агрономнар да әзер, тулайым алганда быел культуралар составы үзгәрмәячәк, тик соя гына өстәләчәк дип сөйләде Рифгат Муртазин. Ул 40 елдан артык хезмәт стажы булган агроном. У нас кормовые 1430 гектаров кормовые. Бездә 1430 гектарда азык, 1500 гектарда бертөкле культуралар булачак, һәм ел сайын без күп еллык культуралар белән яхшы эшлибез. Быел тагын 300 гектар җирне яңартырга һәм шәшәргә уйлыйбыз. Әлегә шәшү эшләре график нигезендә планлаштырылган, җылы кыш җитди йогынты ясамады. Эшне тизләтү һәм продукцияның сыйфатын яхшырту өчен аграриялар яңа җайланмалар сатып алдылар. Мәсәлән, шәшү комплексы, аның кылачлыгы 12 метр. Техник белешмәләрдән күренгәнчә, ул 1 сәгать эчендә 14 гектар шәшәчәк. Кичә 25 февраль көнне социаль челтәрләрдә Әлмәтнең 29-нчы балалар бакчасыннан видео язма пәйда булды. Анда кеше тәрбияче баланы өстәл артыннан тупас этеп чыгаруы күренә. Шуннан соң кыз бала елап җибәрә. Әлмәт мәгариф идарәсендә баланың әти-әнисе белән очрашканнары турында әйттеләр. Котышкыч очрак, кеше тәрбияче булай эшләргә тиеш түгел. Бүгенге көннән ул эштән азат ителде. Әлмәт драма театрында махсус хәрби операцияда катнашучыларның гаиләләре белән очрашу үткәрделәр. Актерлар яшь йөрәкләр спектаклен тәкъдим иттеләр. Бу мәхәббәт, сынаулар һәм кеше рухының көче турындагы тарих. Сюжет буенча авыл гүзәле тыйнак яшь егетне ярата, ләкин аны һәм башка егетләрне сугышка алалар. Очрашуга Әлмәтләрне генә түгел, якындагы шәһәрләрдә яшәүчеләрне дә чакырдылар. Аркан тарту, кул көрәштерү, гер күтәрү, шахмат һәм шашка уеннары. Авыл халкының 55-нче спартакиадасында яңа гаширдә үз көчләрен һәм осталыкларын күрсәтү өчен 33 җирлектән 600-гә якын катнашучы җыелды. Һәр гернең авырлыгы 24 килограмм. Көчле кешеләр арасында ирләр генә түгел, гүзәл затлар да лаеклы көндәш. Шулай ук авыл җирлекләре командалары ГТО нормаларында тапшырдылар. Спартакиаданы җирле мәктәптә үткәрделәр. Туган авылы данын Ришат Әхмәдуллин да яклый. Спорт белән ул бала чактан ук шөгыльләнә, ләкин көндәшләренең дә бу өлкәдә яңа кешеләр булмавын аңлый. Спорт с 7 лет занимаюсь, а принял решение, потому что... 7 яшьтән спорт белән шөгыльләнәм, катнашырга карар кылдым. Чөнки туган авылым өчен чыгыш ясарга кирәк. Көндәшләр бик көчле, әзерлекле, алар белән чыгыш ясау бик кызык, барысы да гадел булыр дип өметләнәм. Авыл спортчылары башка дисциплиналарда да гадел көрәштеләр. Ир-атлар армрестлингта көчләрен сынадылар. Көрәш башланыр алдыннан иң мөһиме инструкцияләрне үтәү. Терсәкне махсус мендәрдән аеру тыела. Көндәшнең кулын тотканда аның бармакларын капларга ярамый. Авыл халкы спартакиадасында 33 авыл җирлегеннән 600-гә якын спортчы катнашты. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.